Ошо көндәрдә Әбиш авылында гомер итүсе Әбделмәновтарның гаиләһендә олы байрам. Гаилә башлыгы хәстәрлекле атай булган Сәйит Әхмәт улы Әбделмәнов үзенең 50 яшьлек күркәм юбилеен билдәләй. Һәм моны ошо күркәм байрам белән котлап, әсәһе, тормыш иптәше, улдары Разиф, Хөсәин, кызы Фиделия, килене Луиза, кияве Газиз, яны Денислам безгә мөрәҗәгать итеп хат язганнар. Тырыш, егәрле ир уҙаман ул Сәйит Әхмәт улы. Урман хужалыгы техникумын һуңынан ситтән тороп, һөнәре буенча югары белем алды. Гомерен урман эшенә арнаны. Уның кулдары менән ултыртылган агастар шаулап үсеп, тирә-якты ямьләп ултыра. Ир-егеттәрнең бурыстарын тәвәл үтәгән кеше ул безнең атай. Агас кына түгел, урман үстергән. Бер түгел, ике ул һәм кыз үстергән. Бынамын дигән йорт хуҗаһы. Әсәһенә хәстәрлекле ул, киявенә һәм килененә һәйбәт кайны, әсәйбез Алсу Урал кызына ныклы терәк ир. Ауылдаштары араһында ярдәмсызлыгы, киң күңеллеге менән абруй казанган ир аттарның береһе ул безнең хөрмәтле кешебез. Туган авылыбызда туган йорт нигезен һуытмай, барлык ишле тугандарды ихлас каршылап, хөрмәт итеп озатучы ла ул. Атайлы бала, аркалы бала дип шөкер, кыз улдары атай кәңәше тотып, кеше араһында кем хур булмай яшәп ятабыз. Без атайыбызның киләсәктә лә һау-сәламәт булып, безне куандырып яшәвен теләйбез. Атай, туган көнең котлы булһын, әсәй булһын һәр сак яныңда. Бәхет, шатлык, озын гомер теләп, Ходай юлдаш булһын юлыңда. Шатлык, куаныстар ташламаһын, кайгы борсу капка какмаһын. Ходай һине барыбызның өсөн күз караһы кебек һаклаһын. Хөрмәтле Сәйит Әхмәт улы, һезне гомер байрамыгыз белән котлайбыз. Якындарыгыз yetkән теләктәргә без ихлас күңелдән кушылабыз. Гомерегез бәхетле, бәхетегез гомерле булһын. Һезгә багышлаган ошо котлау сәламнәрен һәм йир бүләктә рәхим итеп кабул итегез. Баска эзләреңә хакланаһындар, йөргән йөрдәреңдә таң калһындар. Изгелек, игелек кылгандар дип һөйләһен һинең хакта тугандарың. Үтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәлә. Үтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәлә. Буе килгән төҫе килгән тиендәр, йөҙө яҡты, һүҙе татлы тиендәр. Ҡулдарымдан алтын тама күрһендәр, күрһендәр ҙә кем икәнен белһендәр. Үтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәлә. Үтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәлә. Күтәрмәҫтә яғырлыҡҡа юлыҡма, йондарымда яҡындарың онотма. Йәштәргә алыштырғыһыҙ йәшәле, гел йәш булып, гел йәшәреп йәшәле. Үтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәле. Үтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәле. Яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәле. Гаиләң татлы булып, дөньяң матур булып, күңелең шатлык менән тулып, яшәлә, яшәле. Үтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәрсең көсең булып, яшәлә, яшәле. Гаиләң татлы булып, дөньяң матур булып, күңелең шатлык менән тулып, яшәлә, яшәле.